Фырсат тапшыруының түшіру түркімі бүгін бақшашы Елизавета Михайловна Елисееваға қонаққа келді. Міне, аның бақшасы шушы қопқалар ортында. Исенмісіз, Елизавета Михайловна? Исенмісіз, ұзы қызайды. Бақшағызны көрсетесіз ме бізге? Яры, бегірек әйбет, ұты қызайды. Ұзы қызайды. Оңышларыңыз өсе ме, Елизавета Михайловна? Өсе башады, гіл уақытында келдігіз. Елизавета Михайловна, нәсілеп кетігіз әлі, міне шушы мотор, güzel бақша сіздің тұрмышыңызда қошан барлыққа келді? Ой, Рушания ханым, бұл бақша турында сөйлей башласаң, ол енді 7 ел элек тұрмышқа ашты. 7 елға теклік мен темір жолда эшләгәндә, анда енді мен генә дип, үзем генә дип әйтә алмыйм. Шундағы урман кырыендағы участокларны занимать итеп утырта идек. Аннан да күңелле жер юк иде. Эшкә килгәч тә сразу шул участокларга йөгерә идек. Шунда ук менә мин хыялланып йөрдем инде. Мәйтәм, булса иде бәләкәй генә бер 3 суты булса да җирең, и бәләкәй генә бер өең булса иде дип әйтә идем. Шулай итеп, Ходай ишеткән инде минем теләкләремне. Менә шуннан соң инде мин 1-2 ел шамасы акча туплап, әкрен-әкрен генә бакча эзли башладым. И анасы миңа ерактан да булмасын, чтобы Пантонныйга теклек кенә булсын. Шушы Красный Ключтә генә булсын, чтобы. Менә Худайдан күпме теләдем икән мин ул теләкләремне, барыр мине Ходай ишетә, барыбер бар инде ул әйме. Шулай итеп, менә шуннан соң уже үземчә һәр бер нәрсәне бирәк тә менә мин чәчәкләргә күп вакытымны чәчәкләр белән үткәрәм. Алып утыртам, кешеләр белән уртаклашабыз барысында. Аларда нинди чәчәкләр бар, миндә шулар бар. Миндә нинди чәчәк бар, аларда шулай бар. Бәләкәй генә үсеп киттем, уже бүлеп бирәбез бер-беребезгә. Күршеләребез белән дә бик тату яшибез, шундый нык. Иптәшләрнең барысының да огородлары бар, бакчалары бар. Алар тоже җирне яраталар бик нык. Аларга бер-беребезгә йөреп, бер-беребезнең тәҗрибәсен менә алабыз тоже. Мин сөйлим, алар сөйлиләр үзләренең ничек утыртканнары турында. Менә шулай итеп тәҗрибә җыясың әкрен-әкрен. Беренче елны барысы да бер нәрсә дә килеп чыкмый. Аның помидорын дөрес утыртмыйсың, дөрес пасынковать итмисең әйме. Аннан соң уже чәчәкләрне уже менә кайсын кайда утыртырга барсына да опыт кирәк. Менә әле күршем кирип кенә чыгып китте. Помидорларың дөрес микән, юк микән дип карап, ул инде бик оста. Кырыеңда әгәр дә оста кешеләр булса, тоже плюс. Тоже уже Елизавета Михайловна, мен күрәм монда сезнең чәчәкләр күп төрле. Менә пион утыра берләнеп, имә, монда роза чәчәге, туй күрәм, хосталар төрле. Виктория чәчәкләре күрәм. Ничә төр үсемлек, нинди агачлар үстерәсез? Менә элекке хуҗалардан калган алма агачларны уже алар картайдылар. 7 жыл эчендә уже аңа тикле бит инде аларны утырткан булганнар, инде ничә жыл хәзер бу огородка икәнен белмим, конечно. Ну, алар уже картайдылар, аларның барысында уже төпләп алдым. Монда алма агач утыра иде, менә хәзер яңаны утырттым. Аннан соң 3 слива утыра иде. Аларның барысында уже берсен генә калды. Ансы да уже картайган, аны күреп торасыз, уже карала башлады, уже ботаклары кибә башлады. Ирга тоже икәүе, берсе уже алып ташладым. Монда эш огородта җитешлек, конечно. Ирганы тоже калдырам. Самый главный киптереп, шәйгә заваривать иткәндә, эшсәң кыш көне менә бик әйбәт тоже. Әкрен беріп бітірем уже. Алып киптерем дә. Карлыган яфракларын аны. Күбесенчә карлыганны утыртам. Ул бакчаның взносын жаба, бәясен жаба бөтенләй. Уже сатып алар иреләр. Янасын минем карлыганнарны күршеләр, танышлар бөтенесе дә алалар. Көздән күмеп калдырам ботагын, яздан утыртам. Бик җиңел генә китеп баралар. Карлыган тиз китә бит. Елизавета Михайловна, күрәм сезнең теплицагыз бик зур. Шулай бит, күпме моның күләме? 5-кә 3 теплица. Монда 40-ка якын санадым. Төп помидор,
Монда сезне базилик, борыш та үсә. Менә мин бәләкәй чактан ук әниләргә булыша идем. Бәләкәй генә удобрение ясарга. Анда инде уже сыер тизәге бәләкәй генә саласың әйме. Менә безнең монда инде Мин монда уже кефир салдым, обезжиренный. Әз генә дрожжи салдым. 1-2 кашык дрожжи саласың шушы 40 литрлы емкостька әйме. Аннан соң уже су салам. Әйе. Аннан соң инде күл салам. Вот күлне обязательно суга бутап салам. Ул 1-2 күрәк була инде. 1-2 күрәк. Димәк, безнең монда су, сыер тизәге, кефир, шүпрә. Менә аннан соң уже компостны мин әзерләп куйдым уже. Яңа гына мин аны әзерәк ваклыйм. Берекеңне шоп калыйм. И аннан соң шушы компостны салам. Барысында бу инде бакчадан инде үләннәр бар. Барысында җыярга була. Крапиваны инде уже бәләкәй генә уже урамга чыгып китә кырыйларыннан табарга була. Хәзер буларны бутыйм барысында. Ул 3 көн эчендә уже әчеп чыга, әзер була. Мин аларны помидорга гына сипмим. Барысына да 10 литрлы чиләккә, менә шушы кружка белән 1 литр бар микән инде бу? Шул 1 литр чамасы салып, барысына да удобрение кирәк. Бөтенесе ашлама сорый үскәндә. Иң беренче помидорларның мин асларын әзерәк йомшарта башлаган идем. Менә аларны йомшартып бетереп, посылкаларны алырга кирәк хәзер. Бу помидорларны гел карарга, утырту белән генә түгел. Сезгә хәзер Рушания ханым перчатка да бирәм, миңа может булышырсыз әзерәк. Менә шушы помидорларны хәзер берекәй генә компост җәймәсәң, әгәр дә берекәй генә кипкән үләннәрне җәйсәм, минем булай катмый. Менә тегендә мин әзерәк аны җәйдем, ана ул кипкән үләннәрне. Менә анда уже ничек йомшак тора, шулай йомшак тора. Монда уже берекәй генә башта йомшартырга. Берекәй генә ката. Буларны уже йомшартмыйча. Булар көндә күрешергә үзләре үк сорап торалар. Син әле безгә бүген кермәдең дип уже пасыныклар чыга башлый. Пасыныклар уже помидорның көчен алып утыралар. Менә булар уже 1 сантиметр булганнан соң бу сабак янында үскән тагын бер сабак. Әйе, менә аларны уже алып Мин үзе аламмы? Үзе аласыз, только 1 сантиметр калдырып. Әгәр дә 1 сантиметр калдырмасаң, икенче көнгә үк яңадан пасынк чыгара. Дөрес сүздегез, әйе. Ничә килограмм помидор аласыз? Менә шушы 40 төп утырткач, һәм нәрсәләр ясыйсыз аннан? Елизавета Михайловна. Күбесенчә соленье. Аннан соң томатный сок. Томатный сокны яратам, натуральный. Кыш буе уже шуны эчәсең. Без бит аны кыш буе көтеп алабыз менә шушы чорны. Бит скамейкага чыгып утырып булмый. 2 көн эшләсең, 2 көн ял итәсең, 2 көн эчендә өйдә дә ятып булмый. Скамейкага чыгып утырмый. Кайдадыр барырга кирәк. Шушы огородтан да яхшы бер нәрсә дә табып булмый. Даже менә мин әгәр дә бер җиргә җылы итәргә или санаторийларга бар дисәләр әйме, анда да бармыйм. Кыш көне может барыр идем. Җәй көне юк. Бакчаны ташлап бер кайда да китмим. Чим бакчасы шундый буладыр да инде ул сезнең кебек. Менә яздан бакча ачылгач та иң беренче безнең тюльпаннар ата. Аннан соң уже мускари, нарцисслар әйме, алар бөтенсе дә кибә башлый. Аннан соң алар урынына уже мин георгин утыртып куям, гладиолус уже. Алар аннан соң менә бу хостылар әйме, 2 төрле ул минем тегендә дә бар хостылар. Уже аларның урыннарын занимать итә. Уже алмашынып тора. Пионнар берләнгән, алар менә гел яшел утыралар уже. Розалар, бик күп розаларым бар. Тоже бик нык яратам розаларымны. Вот. Менә монда гына уже үзе бәләкәй генә, авыр үсә бу, конечно. Ну, гел чәчәктә утыра ул. Тоже бу лапчатка дип атала. Лапчатка ул. Вот. Гладиолуслар үсә. Менә бик күбесенең, конечно, мин исемнәрен белмим. Ну, алар бик матур чәчәкләр, зур үсә торган. Менә хризантема әйме. Хризантемалар тоже гел чәчәктә 2 төрле ул, менә монда тагын берсе. Бу ирис. Ирис менә хәзер уже чәчәк атып бетте тоже. Ромашкалар. Вот. Менә тагын бер төрлене алып утырттым менә монда. Спирея. Тоже үзенә күрә матур. Менә алмагачны уратып алдым. Менә чәчәкләргә күп вакытым үтеп китә шулай. Менә бу сукмакта уже лук-порей китә уже әйме. Ул менә салатка да әйбәт, бик нык файдалы. Ул бит
ашап карагыз, анда суган теме. Суган белән бер ул. Салатларга бер дигән файдалы. Шулай дип. Менә бу Викторияларым. Вот, алар шундый добротный менә уже күренеп тора аларның чәчәкләре дә уже күп и тоже удобрение помогать итә. Барсына да бер тапкыр сибеп чыгасың, и то уже су сипкән кебек түгел бит. Менә бу менә Виктория уңыш бирәчәкме? Менә күп кешеләр зорланалар, кемнеңдер менә ниткән, биткән, эшегән менә. Туңган Викторияларым тоже бар иде, бәлки генә чуть-чуть кенә булды алар. Ну, мин каплап калдырам һәр вакыт опилка белән. Опилка, аннан бәлки генә үләннәр сибеп калдырам, менә шушылай әзерләп калдырам сразу. Бакчада бит үләннәр күп. Үзеңнең бакчаңнан гына да капланырга. Да, чуть-чуть кенә булса да әзерәк каплансын төпләре. Кайдан алырга тәкъдим итәсез орлыкларны, үсентеләрне кайдан аласыз? Кайдан аласыз дип әйткәнегезгә алды да алмыйм, кешедән алам. Магазиннардан алганда ничектер күрмим мен аларны. Ничек үсә, ул ничек дә кешеләргә карыйсың аймак. Шуны нык матур. Вот бәләкикне алып китеп барасың уже, шуны утыртып куям. Күбесенчә сатып алган әйберләрем бигез. Гел менә иптәшләрдән, таныш-белешләрдән, менә күршеләрдә генә жүрүп чыгабыз бер-беребездә, барыбер нәрсә булса да уже нинди булса да шундый чәчәкләр, шушындай декоративный агачлар әйме уже күрәсең. Менә хәзер бәрәңгеләр чыга башлады. Барысы да үз вакытын белә. Хайран, тишелгәннәр инде сезне. Нинди сорт утыртасыз? Мин күбесенчә утыртам эче сары бәрәңге. Менә мин аның исемен белмим. Эче сары булсын. Ул менә пешерә башласаң да уже развариваться итмей. Шундый нык әйбәт тәмле бәрәңге ул. Нык тәмле, самый главный. Утыртасыз, көрәк белән казыпмы? Күбесенчә мин туп-туры лунка ясыйм да, аннан соң тырма белән жауып чыгам бәрәңгеләрне салганнан соң. Күбесенчә инде менә суган кабыклары кала бит әле. Аларны сибеп чыгам, әкрен генә шушы жуклардан котылмаммы дип. Менә монда уже кабачокларны мин утырттым. Уже кабачоклар шытып чыктылар. Мин әле үземә генә түгел, кешеләргә дә менә, чтобы бүлешлек булсын. Менә бүген бер хатын килә, тоже алып китә үзенең кабачокларын. Кабачок, тыква. Елизавета Михайловна бакчагызга чакырып, безгә экскурсия уздырып, уңышларны үстерү нишкәлекләре белән уртаклашканыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт бик зур. Барлык бакчачыларга да исәнлек саулык телим. Һәрбер кеше бакчаларын үзләре яратып, шушылай үзләренең уңышларын урып алсалар иде, җыеп алсалар иде. Рәхмәт үзегезгә.